Assalamu alaykum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız kayda gana yaşasa da tuğan tilimizni, gırıf adetlerimizni saklap kalığı için şaktı işler başkara. Olar bilen biz sizinle tanıştırıp turabız. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Apas rayondağı Şmeker İldar Şihapov. Всю жизнь мечтал Батасырап Парис келеді. Вот шоңа көре мен мында жер алдым. Қазір 13 atım var. Çiləb ülkəsində saban toyları görülədi. Bunda yılda uşul qatnımatı öte saban toylar. Saban toy özü bir bəxit bit o. Оренбург ülke saban toyu Matveyevka rayonunda uzdu. Aның isemi Marfa uruşa, Tatarşa Merfuğa ulayındı. Tübəteyler kiyip, motor edip saban toyuna alıp geldi. İlinin iqtisadını üstürüdə kişi şməkerlərinin ölüşü zor. Əyində öz işin avullarda aşıb jiberuşilər bilgirək də qadirli. Alar avullarını üstürə andağı xalıqını iş bilən təmin edə. Apas rayonuna bolğan səfərimizdə işməkər İldar Şihapov bilən tanışdıq. Ol əl işin küptən tügülgünə başlağan. Anın atları, sarıqları, ügüzləri həm ən mühimi tırışlığı var. Tolıraq Elvira Xısnıddinova süjetində. Бұларының ішесі өрінде уже 2 яштан артық. Олар менің ауылда тұрдылар. Мында алып келдім қазір. Башқалары енді мында алынданың. Бигрәк тә сезгә килә икән. Китмейді әді. Китми сезнең яннан. Бу Йылдыз. Илдар Шихаповны күрүгә тиз арада аның янына килеп җитә. Камерага төшәргә дә ярата булып чыкты. Әле тагын шундый буян дигән ат бар. Анысы да хуҗасыннан калмый. Характері буенча бөтенесе отличается. Менә безнең, например, буян ул ирек иретті атланырға, атланып жерге, шабырға ебетті. Менә Йылдыз келді. Йылдыз жигеп жерге, авыр груз тартырға яхшы нете тыңлый. Һәрберсенең үзенең һәрберсе отличается бер-берсенә ошамаган. Һәрберсенең үзенең дигән характеры бар. Кайсы тыңлый, тизрәк ирәнә, кайсы тыңламый башы, озак иретергә кирәк. Илдар Шихаповның атлар яратуы күренеп тора. Башкача бу эшне башкарып булмас иде ди. Ул Апас районы Багыш авылында дөньяга килгән. Бер гаиләдә 7 ир бала авылда эшләп үскәннәр. Армиядә хезмәт итеп кайткач, Илдар Шихапов Сургут шәһәренә китә. Анда күп еллар гомер кичерә, аннан Америка Кушма Штатларының Чикаго шәһәрендә дә яшәп алырга өлгерә. Инде 2017 елда Татарстанга, туган ягы Апас районына кайта. Күп шәһәрләрдә тордым, күп регионнарда. Но все равно авыл тарта, потому что без авылда туып үскән балалар, авыл тарта. И минем әти, мәрхүм гомер буе ат асрады. Шуңа күрә минем всю жизнь мечтал ат асрап Парис килә. Вот шуңа күрә мин мында жер алдым. Менә хәзер 13 атым бар. Беренче атларын 2 ел элек энекәше белән бергә алганнар. Инде бу урында Апас башкарма комитетына караган Энәле җирлегендә эшне 2023 елның гыйнварында гына башлыйлар. Бу җирне алган чагында мында вообще бер нәрсә юк иде. Мында бу забрларны үзебез куйдык. Тигәктән тоже ясадык. Мында просто бурьянов все заросшее было. Брошенная земля была. Мында тоже җир, менә бу хәзер төзелгән сарайлар, менә бу навестар төзелгәндә мында мынсын собственность калдым. Анда тоже бер нәрсә юк иде. Вот шул мында утлар кермәгән иде, бу баганаларны уже аннары керттек. Мында вообще ут та юк иде, ут китереп, шуларны биш ясадык. Кыр булгандыр инде. Кыр иде мында да. Бер нәрсә юк иде да. Бу эшләрне башлаганга әле 1 елда узмаган. Планнар зурдан. Алга таба да төзергә, җирне дә, хайваннарны да арттырырга уйлый. Күптән түгел техника да алып җибәргән. Минем курсым була инде, авылдаш. Бергә уйнап үстек. Бик тырыш җегет, мужик. Үзе ярдәмчел. Шуңа күрә попросить иткәндә мин дә булышам. Шулай бергә эшлибез, көн күрәбез. Әтисе Мәхүтай мәрхүм булды инде берничә елдык. Ул тоже бик атлар яратадыр. Атлар тадыр. Гәрсина тоже фирмада күп еллар эшләде, без алар карады. Димәк, хайваннарга мәхәббәт гаиләдән килә дип тә әйтергә була. Аның кул астында 4 кеше. Алар атларны, үгезләрне карый, көтүчесе дә бар. Аллага шөкер, барысы да бар. Барысында Дарабай булышып тора. Нәрсә кирәкен биреп тора. Акчасын вакытында түләй. Хезмәт үземдә менә гомер буе шул яшькә кадәр атлар белән, терлекләр белән хайваннарны бик яратам. Үземдә карап үстем шулар белән кичкенәдән. Атлар өйрәтәем, вакытында ат чабышларына чыгаем, ярларына. Шундый ниләр дә бар. Бу ачылу сезгә әйбәт булды инде. Әйбәт булды, ха. Biz aldıq sarıqlarını беремдік, кешқарына берендәділер алар. Sarıqlar бит инде һәрбер өйдә бар иде әлек. Bir 50-60 баш авылда һәрбер кеше тотайды.
Сарыкларны почему тотканнар, наверное, мен хәтерлим, без 7 бала үскәндә ит белән проблема бар иде. Сарык суядыр, җәйкене холодильник булмаган, наверное, базасына куялар етне тызлап, шуңа күрә сарык асрау бар иде авылларда. Хәзер юк, наверное, ясталар сарыклар. И вот решили сарык тужаларга. Сарыклар безнең разный породада монда, перемешанный дорпер белән бар, гисарлар, тәкә бүңгесендә кутумский порода. Һәр тукымның үзенчәлеге бар. Гиссарларның бәрәннәре зуррак туа һәм алар тизрәк үсеп тә китәләр икән. Көтүдә шундый 3 айлык бәрән бар иде. Ул гади сарыкларның зурысыннан аерылмый да диярлек. Дорпер тукымлылар үскәч бик зур, 90 килограммга җитәләр. Тәкәләре 150 килограммда була. Дорпер һәм гиссарлар мәрмәр итләре белән дә дан тота. Бу елны корбанга без өлгермибез, безнең потому что югалы тәкәләр сатырлык. Икенче елга Алла бирсә корбанга тәкәләр, булай үрчетергә. Алла бирсә, исәп күбрәк итеп. Табыш турында уйларга иртә әле ди ул. Кеше эшмәкәрлекнең үз кануннары бар шул. 5 ел тирәсе минуска эшлисең. Аннан соң гына табыш килә башлый диләр. 1 рулон пешән 2000 сум тирәсе тора. Илдар Шиһаповның атларына 2 көнгә 1 рулон китә. 3 үгез, сарыклар бар. Бизнес-план как таковой юк, что безнең теге прибыль алырга дигән нәрсә юк. Пока без менә асрыйбыз, ашатабыз, ишертәбез, общаемся, просто для хобби, для души, можно әйтергә. Күңел өчен да пока шуның өчен. В дальнейшем видно будет. Мин любой вопрос обращаться к кештен беркайчан отказылмады. Помогайттылар администрациядан, авыл советыннан Луиза Рәфкатовнага күпме тапкыр обращаться итәргә туры килде. Ашау турында еще Апасмол генеральный директор Хасанов Марат Мансурович бераз помогайте, поддерживайте. И вообще авылда кешеләр әйбәт. Шуңа күрә бу урынны выбрал и монда начал развиваться. Шунысы да игътибарга лаек. Илдар Шиһапов еш кына төрле чараларда иганәче булып тора. Авыл халкына ярдәм итә. Күп җирдә яшәдем, күп кешеләрне күрдем, разный национальность общался. Вот безнең татар халкында все равно шундый башка төрле ни бар. Ярдәмлек бар бездә бер татарларда. Шуңа күрә без ачык кешеләр. Любой кеше белән каныбызда да, менә татарларда шуңа ише ни бар. Булышырга кешегә безне шулай воспитали кичкенәдән әтияни. Минем әтим мәрхүм постоянно әйтәдер, улым постоянно булышырга кирәк, ул безгә башка яктан керә дип, Аллаһ Тәгалә бирә, шулай керә дип. Әнә шулай дәүләт, эшмәкәрләр һәм халык бер-берсенә ярдәм иткәндә, бу авылның үсешенә дә файда китерәчәк. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Татарстан Республикасы, Апас районы, Әнәле авылы. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Чыгарылышыбызның икенче өлешендә Чиләбе өлкәсендә сабан туйлары гөрләде. Монда елда шул хәтле матур үтә сабан туйлар. Сабан туй үзе бер бәхет бит ул. Оренбург өлкә сабан туйы Матвеевка районында узды. Аның исеме Марфа урысча, татарча Мәрфуга була инде. Түбәтәйләр киеп, менә матур итеп сабан туйына алып килде. Бу ел сабан туйы Чиләбе өлкәсенең 5 районында һәм 8 шәһәрендә уза. 8 июльдә ул өлкә сабан туйы белән тәмамланачак. Элек төбәкнең кайбер авыл хуҗалыгы районнарда чәчүнең тәмамлануын 40 көне буларак бәйрәм иткәннәр. Гәрчә Кунашак һәм Аргаяш кебек милли районнарда ул 40нчы елларга кадәр сабан туй буларак билгеләп үтелә. 90нчы еллардан соң гына аны элеккечә сабан туйы дип атый башлыйлар. Хәзер шәһәрләрдә дә ул июньнең популяр традицион бәйрәменә әверелде. Атна сайын әле бер урында, әле икенче урында сабан туйлары гөрли. Узган шимбәдә бер үк вакытта өлкәнең 2 шәһәрендә, Чиләбе һәм Магнитогорскида сабан туйы үткәрелде. Металлурглар шәһәрендә мәдәни мирас буларак сакланган тантана турында Гөлдәр Хафизова сөйләр. Язгы кыр эшләренең тәмамлануына багышланган халык бәйрәме Сабан туй Металлурглар шәһәрендә дә киң билгеләп үтелә. Меңләгән шәһәр халкын җыеп, төрле милләт кешеләренең гаиләләре белән ял итү чарасы да ул. Магнитогорск Сабан туена шәһәргә якын авыллар халкы да килә. Монда елда шул хәтле матур үтә сабан туйлар. Сабан туй үзе бер бәхет бит ул. Җылдан җыл үзгәрә хәзер сабан туйлары. Күңелле үтәләр бик. Төрле авыллардан, диләрдән Татарстаннан менә безнең туганнарны берләштергән шикелле безне якын итеп килеп, хозур салып китәләр сабан туйларына. Һәр ел сайын Магнитогорск Сабан туен Татарстан районнарының берсе бизи. Бу юлы Зәй районы делегациясе татар халкының кунакчылыгын һәм мәдәниятен күрсәтте. Татар халкының иң матур гореф бәйрәмнәренең берсе, аны әби бабайлардан калган гореф гадәт буенча уздыралар. Беренчедән ул бәйрәмгә багышлап 1-2 көн авыллардан бүләк җыю
Шул йолада әлеге моментка хәтле Зей районында кайбер авылларда шул йоланы кабатлап без бүләк җыябыз, аннары гына Сабантуй уздырабыз. Магнитогорск Сабантуйның да үз традициялары бар. Аларның берсе обычай, помню, всем известный платок для девушки чудесной. Бәйрәм кунакларының бәйгеләрдә җиңүчеләр өчен колгага бүләкләр бәйләү белән башлана күңел ачулар, ярышлар. Быел Магнитогорск Сабантуе кубогына 3 төбәкнең волейбол командалары дәгъва итте. Спорт программасының төп өлеше булган милли көрәш 70-тән 90 килограммга кадәр авырлыктагы көрәшчеләр арасында узды. Ә милли уеннарда теләгән һәркем катнашты һәм бүләкләр яулады. Үзләрен төгәллектә тикшерергә теләүчеләр шунда уктан ату дәресләре ала. Монда кызлар айрыуча активлык күрсәтәләр. Ә менә малайларга утын кисү тизлеккә кирәк иде. Магнитогорскида Сабантуе даими рәвештә 30 елдан артык үткәрелә. Аларның 25 елы шәһәр дәрәҗәсендәге чара буларак оештырыла. Ә беренче тапкыры бу бәйрәм монда ярты гасыр элек үткәрелгән иде. Ул вакытта Сабантуй сәхнәсендә Асия Гайсина да җырлаган. Бірінші Сабантуй біздің 1974 годта Рафаэль Михайлович Бакиров организовал. И это было на левом берегу. И там молодежь собиралась, знакомилась. Там были танцы, там были небольшие сцены. Еще тогда приезжих артистов не было. Конечно, наш Яшлек весь день делал концерты. Концерт бу юлы да көн дәвамында барды. Артистларга чыгыш ясау өчен бер юлы 2 майданчык урнаштырылган. Кеше сәхнәдә Магнитогорск халыклар дуслыгы йортының иҗади коллективлары җырлап бейде. Профессиональ сәнгать эшлеклеләре зур сәхнәдән бәйрәмне гөрләтте. Кичкенә чактан ук Сабантуй инде ул бына татар халкының иң өлкә бәйрәме булгач, анда без җыена идек, әтиләр, әниләр, ат җигәләр иде, кичтән районга Сабантуйга бар җыена идек инде. Пишән чабып, арбага тиеп, шул бара идек анда кунарга. Куны батларны ашатып, иртә белән торып, самоварлар белән вот Сабантуйны каршы ала идек инде иртүк. Колхоз вакыты булгач бик шатлана иде. Әгәр колхозның атлары җиңсә, батырлары җиңсә. Абсолютным чемпионом Сабантуя Магнитогорск 2023 года становится Хамидуллин Руслан. Абсолютный чемпион. Руслан Хамидуллин Татарстанның Зәй районы Чыбыклы авылыннан 10 яшеннән көрәшә икән. Республикадан читтә икенче җиңүем ди Руслан. Моңа кадәр ул Самара Сабантуеннан тәкә алып кайткан икән. Бик көчле көрәшләр, яшь көрәшчеләр, бик авыр булды инде көрәшү яшьләр белән. Монда күбрәк билбау көрәше майлары. Алай да җиңеп чыктык инде, Аллага шөкер. Монда Магнитогорскта мин уйламаган, монда чынлап та татарлар күп икән. Көрәш карарга да бик күп халык килде, күбрәк инде теге олы кешеләр, яшьләр дә шулай ук. Хатын-кызлар, әбиләр, бабайлар бик рәхмәт аларга. Җиңгәч теге чиста көрәш булды, җиңгәч тә үзләре дә җылы каршы алдылар. Рәхмәтләр әйтеп калдылар инде. Сабантуенда бәйрәмгә килгән шәһәр халкына кешесенә дә, олысына да күңелсезләнергә туры килмәде. Хәтта вакыт явап алган яңгыр да комачауламады. Сабантуй – это праздник. Есть дождь, есть солнце, нет солнца. Но на Сабантуе мы всех увидим родных, увидим здесь друзей. Поэтому мы все любим Сабантуй, приходим. Здесь со всего города приходят и уруслары, татарлары, бытынности национальности. Это очень шикарный праздник. Это просто изюминка. Все было очень круто и запоминающе. Да я каждый год хожу сюда. Нравится вам? Да как же, это же мусульманский, да. Я сам мусульманин, я хожу. Нам все понравилось. Нам понравилось, как танцуют, поют, и все понравилось. Я хочу, чтобы народ всегда был дружным, чтобы такие праздники почаще приходили. Бүгін енді шул хәтле күңелем булды. Бүтін
Магнитогорск шәһәре шушы Сабантуйга килгән кебек тоелды миңа. Бик күп кеше, һәрберсе дә үзенең сөйләшүдә, әңгәмә вакытында шушы үзебезнең халыкларның бердәмлеге турында сөйли. Бу инде чыннан да Россиянең шулай бердәмләшүен китерә торган бер чараларның берсе дип әйтәсем килә. Игенчелек хезмәтен данлау буларак барлыкка килгән бу борынгы бәйрәмебез илнең башка халыкларның да мәдәни байлыгының аерылгысыз өлешенә әверелә бара. Магнитогорстан Гөлдар Хафизова, Алексей Абашин, Денис Смоленцев, Татарлар. Бәйрәм уңайыннан элеккеге аэродром җирлегендә яхшы күршеләр урамы, милли ишегаллары җәелдереләчәк. Кунакларның традицион халык һөнәрләре, декоратив кулланма иҗат күргәзмәләре ярминкә көтә. Оренбург өлкә Сабантуйы бу елны Матвеевка районында узачак. Актив ял яратучылар өчен аркан тарту, капчыкларда йөгерү, баганага менү, капчык сугышы һәм башка спорт ярышлары оештырыла. Ат чабышларында карарга мөмкин булачак. Ә бит Сабантуйы кемнәргәдер үз парын очрату урыны да булган. Тулырак Оренбургдан Фируза Әбсәләмова. Аның исеме Марфа урысча, татарча Мәрфуга була инде. Карагыз әле без аны ничек матур итеп киендердек, Марфа. Әйдәле кара камерага. Ана. Түбәтәйләр киеп, менә матур итеп Сабантуйны алып килдек. Иң күп фотосессия мөгаен Тамьян авылыннан булган Мәрфуга исемле кәҗә янында ясалгандыр. Бу хайванны ел сайын Сабантуйларына алып килүдә үз сәбәпләре бар. Анда Тамьян авылында күп кешеләр кәҗә асрыйлар. Кәҗәнең файдасы бик зур. Ул сөт бирә, сөтен нык файдалы. Шуңа күрә менә әле бүген дә монда килгәч кенә савып алдык сөтен. Хәзер инде кунаклар кирсә, чәйне сөтләп пешерәбез. Матвеевка районында яхшы күршеләр урамындагы һәр милли ишек алдында бары тик татарча гына нәрсәдер белергә, күрергә, сынап карарга мөмкин иде. Без үзебезнең этнографический күренешне күрсәтәбез. Халкыбызның җүн эшләре, кул эшләрен күрсәтергә булдык бүген һәм матур җырлар белән кунакларны каршы алачакбыз. Килдек үзебезнең музейның экспонатлары Ташлыныкі да, Бәшир халыкныкы. Үзем мин Бәширдән, менә бүләкләр тәмлеләрен алып киттеләр Бәшир кызлары пешереп. Ташлинский музей бездә аннан яртысын алдык та, башкаларын Бәшир музейыннан алдык. Өстәвенә дәртле музыка, биюләр, тәмле ризыклар бәйрәм өчен генә түгел. Буларның барысын бүген дә Оренбург татарларының көнкүрешендә очратырга мөмкин. Өлкә Сабантуйын оештыручылар әйтүенчә, муниципалитетлар аны үз җирлекләрендә үткәрү хокукы һәм хөрмәте өчен көрәшә. Он алабыз, бер күкәй судабыз һәм әз генә туз салып, хамырны ясыйбыз. Менә тәнкә тукмаш әзер. Анасын инде шурпаға, әзер менә шурпаның капкасын ачабыз да, бер үч тукмаш салабыз. Һәр бер кешегә. Бер йомык пешерәбез. Инде зур мәйданның бер өлеше төрле милләтләрнең гырыф-гадәтләрен күрсәтүче бер кечкенә авылны хәтерләтте. Бәйрәмнең үзенчәлеге төрле милләт утарларының күплегендә иде. Беренчеләрдән булып сәхнәдән авыл хуҗалыгы алдынгыларын кытладылар. Мактау кагазлары белән бүләкләр тапшырдылар. Оренбург өлкәсенең татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Илдус Дәүләтов гырыф-гадәтләребезне онытмаска чакырып, татар теле буенча Казанда узган Олимпиадада җиңгән укучыларны да бүләкләде.
Матвеевка җирлеге өлкә Сабан туен үзендә икенче тапкыр кабул итте. Бу юлы Сабан туенда көтелгән кунаклар Татарстанның Яңа Чишмә районыннан булды. Аерым игътибарны кунакларның милли хуҗалыгы җәлеп итте. Монда татарларның традицион көнкүрешенең уникаль әйберләре, декоратив гамәли иҗат, милли аш-су үрнәкләре тупланган иде. Ең борынгы 100 еллык дип әйтсәк тә була. Экспонатлар бар, намазлык. Ең борынгы экспонатларыбыздан тагын санала безнең чиккән кашагалар, тукыган сөлгеләр. Әсәкәй районы коллективлары үзләре алып килгән төрле музыкаль чыгышлары белән бәйрәмгә ям истәде. Чыгымнарның күп өлешен өлкә татар милли мәдәни мөхтәрияте үз җилкәсенә алды. Безгә кунаклар килде, Фирдус Тимаев, халык күп, татарлар да, башкортлар да монда бар суда. Мордвалар. Нормально весенне-полевой эшләрне бетердек бит инде. Эшләрне бетергәч, шул әбәтләп ял итәбез, матур иттереп. Сабан туе уены гырыф-гадәт буларак сакланып килә. Бу юлы Оренбур өлкә Сабан туе 2000-дән артык халыкны җыйды. Бәйрәм берничә сәгать дәвам итте. Сәхнәдә җирле артистларны күрше Татарстаннан килгән кунаклар алмаштырды. Артистларны мәйданда спортчылар алмаштыра. Сабан туй уеннары, капчык белән сугышу, баганага менү, булар барысы да гырыф-гадәт буларак сакланып килә. Көрәшләрне җанатарлар гына күзәтеп тормады. Сабан туйның иң яхшы батырын сабырлык белән традицион бүләк көтте. Матвеевка районына 7 татар авылы карый. Шулар арасында Сабан туенда очрашып, гаилә кырганнары да бар. Безнең мәктәбездә укыткан Хуснуддинова Ирида белән Хуснуддинов Фазыл 35 ел бергә матур итеп дөнья көтеп яталар. Ул шушы бәйрәм Сабан туй көнендә үзенең тормыш иптәшен көрәш вакытында күреп, күңел түренә салып куеп, аның белән алар танышып, именно бүгенге көндә 35 ел элек аларның туй көннәре дип әйтәсем килә. Безнең 66 елны 28 июнь көне Сабан туе искәшердә булды. Шунда мин көрәшкән Мусифуллин Марат Хабибулла улына сәхнәдә җырлап торганда гашыйк булдым, аның беренче урын алып көрәшеп штангалар күтәргәненә 2 пытлы. Беренче күргән көрәшче Мусифуллин Марат Хабибулла улына гашыйк булып кияүгә чыктым. Бу юлы өлкә Сабан туен үткәрүче Матвеевка районы булса, киләсе елда ул өлкәнең башка районында үтәчәк. Фирүзә Абсалямова, Ринат Абсалямов, Татарлар, Оренбург өлкәсе. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотышлыйбыз, сәяхәтләр кылабыз, авырлыкларга бирешмичә изге гамәлләр кылып, татар булуыбыз белән горурланып яшик. Исән-имин булыгыз. Бүген монда әйтерсеңлә туташның рухы үзе килгән. Татар милли ризыклары күргәзмәсе, төрле ярышлар, уеннар һәм әлбәттә артистларның күңелле чыгышлары. Борынгыдан килгән матур йоланы Казахстанда да гомер итүче милләттәшләребез зурлыйлар. Әлбәттә инде Дубай Сабан туе шундый үзенчәлекле була менә. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез.